Хайырлы кеш, тур эфирда яңалыклар чыгарылышы сезнең белән Рузил Мингалимов. Алга таба бүгенге төп темалар хакында. Хәл ителмәгән проблема. Бүтән расходны җыелышып бүлештек инде. Чаллы халкына машина кую урыннарын үз көчләре белән булдырырга мөмкинме? Кеше үлеменә китергән хәлакәт Чаллы Зей трассасында юл фаҗигасы булды. Әйтәгез, миллион еллар яшәп, син, бакчалы, күлле, чәчәкле, күрдеңме тик бер кат үз гомереңдә? Мондый хурлык, мондый вахшәтле. Студентларга аны икенче ягы белән ачтылар. Чаллыда Җәлил укулары исемле конференция узды. Bütün elementlerin üst kulları bilen yasaylar. Üst kullu bilen yasaгач, машинасы йөри башлый. Бала бит сине күрә үзенең результатларын. Автомобиль үлчәмнәре 1000 тапкырга кечерәк, двигатель урынына гади резин. Чаллыда булачак инженерларны тәрбиялиләр. Бу ярышларда җиңгәч без Татарстанның командасына эләгә без. Нәтиҗәләрдән канәгать Ринат Саматов спорт мастеры исеменә ия булды. Күп катлы йортлар янында машиналарны кая куярга? Бу Чаллыда әле дә хәл ителмәгән проблемаларның берсе. Шәһәр башкарма комитеты соңгы елларда берничә микрорайон җирлегендә күп катлы машина кую урыннарын булдыру турында сүз алып бара. Әмма эш сүзләрдән ары узмый. Чарасызлыктан автомобильчеләр тимер атларын тиешсез урыннарга куя, тәртип бозучыларга исә штрафлар килүе дәвам итә. Гап-гади йорт ишек алдының гап-гади проблемасы. Юлга машиналар куелган, машина кую урыннары җитешми. Техника хуҗалары машиналарын җәяүлеләр сукмагына һәм газоннарга куярга мәҗбүр. Еш кына тикшерү комиссиясе килеп тәртип бозучыларны фотога төшереп китә. Зимой не чистим, летом это считается пешеходкой. Я хотела бы узнать, откуда начинается пешеходка и куда эта пешеходка уходит. Анфиса Дәүләтованың инвалид баласы бар. Көн сайын аны процедураларга шифаханәгә йөртә. Шәһәрдәшкә машинасын газонда калдырган өчен штрафлар түләргә туры килә. Чөнки монда башкача машина кую урыны юк. Берничә ел элек коммуналчылар квартал эчендәге юлны киңәйткән. Ул вакытта Анфиса машина кую өлешен дә киңәйтергә кирәк дигән тәкъдим ясаган. Давайте мы, жильцы, своими Алар баш тартты, баланы өйгә керткәнче дә машинаны куеп торырга урын юк. Алар каяндыр килеп чыга да 3000 штраф сала да китә. 25-нче комплекста җирасты машина кую урыннары да автостоянкаларда юк. Иң якында урнашкан стоянкада 700 урын, аның 150-се буш. Машина куйган өчен аена 600-800 сум түләргә кирәк. Берничә ел элек төнгелеккә 100 машина куйган булсалар, хәзер алар берничә генә. Где-то лет 5 тому назад больше было. 5 ел элек машина куючы күп иде, әлбәттә кешеләргә үй янында калдыру уңайлы, отышлырак та. Күршедәге 25-16 йортында яшәүчеләр машина кую проблемасын берничә ел элек хәл иткән. Җыелып уйлашканнар да юл өлешен киңәйткәннәр. Автомобиль хуҗасына бер парковка урыны 5000 сумга төшкән. Урын бирделәр. Бордюр бар бит инде, анда голый җиргә кертеп булмый машина. Төрле вакыт була яңгыр ява, таза. Чиванкага акча җыйдык. Һәрберебез күп мәгачә, кем машина тапты, самосвал инде. Тияргә кирәк аны, чиванкасын сатып алырга кирәк. Бүтән расходны җыелышып бүлештек инде. Димәк, парковка урынын ясарга мөмкин. Аның өчен бары тик йорт яны мәйданының межалау шикләрен һәм инженер коммуникациялар урнашуын исәпкә алырга кирәк дип аңлаттылар безгә идарә итү компаниясында. Җир шәһәр милкендә булырга, җир астыннан инженер шелтәрләре үтәргә мөмкин. Һәм әлбәттә башка мәсьәләләр килеп тумасын өчен биредә яшәүчеләр белән җыелыш уздырырга кирәк. В протоколе, конечно же, когда они будут обходить. Протокол төзегәндә алар машина кую урынының кем хисабына булдырылачагын билгеләргә тиеш. Чөнки идарә итү компаниясының парковка урыннары төзү өчен лицензиясе юк. Эшләрне махсуслаштырылган компания башкарырга тиеш. Идарә итү компаниясе белгечләре 25-21 йортында яшәүче Анфиса Дәүләтованың проблемасын әлеге юл белән хәл итү мөмкин дип саный. Хатын-кызның тормыш авырлыкларын исәпкә алып, күршеләре парковка төзетүгә каршы килмәс дигән фикердә алар. Бүген бу мәсьәләне шәһәрдәшләр бары тик үзләре генә шиша ала. Кызганычка каршы, тиешсез урында машина калдырган өчен штрафлар бар, ә парковкалар юк. Илсия Валюлина, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. Чаллы Зей трассасында юл фаҗигасы булды. Хәлакәт кеше үлеменә китерде. Трассаның 10-нчы километрында җиңел машина белән газель бәрелеште. Беренче тикшерү нәтиҗәләре буенча ВАЗ-21-06 машинасы руль артындагы 24 яшьлек егет тойгак юлда автомобиль белән идарәсен югалта. Каршы як юлга чыга. Йөк машинасына килеп бәрелә. Нәтиҗәдә җиңел машинадагы 20 яшьлек пассажир кыз урында һәлак булды. Егет исә ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсендә. Ул хәзер комада. На данный момент поступивший больной находится... Пациент ауыр хәлдә, аның баш сөягенә зыян килгән, баш мие бәрелгән. Хәзер ул аппарат ярдәмендә солай кулдан килгәннең барысын да эшлибез.
Бүгін шәһәр судында армия хезмәтеннән качып йөрүче егетне хөкем иттеләр. Суд эскәмиясендә 20 яшьлек Максим Лобачев. Ул берничә тапкыр чакыру ала, ләкин бер тапкыр да медицина тикшеренү үтми. Яшь кеше бүген үз гаебен таныды. Әлеге шартны һәм егетнең бер кайчанда административ җаваплылыкка тартылмаган исәпкә алып, суд дәүләт хисабына 30 000 сум күләмендә штраф салды. Хәрби комиссариат белгечләре шуны искәртә. Армия хезмәтеннән качып йөрүчеләр 27 яшь тулгач элеккечә хәрби таныклык ала алмаячак. Не ждите 27-летия. Времена, когда в 27 лет приходили с требованием выдать воинские учетные документы в виде военного билета, закончились. Сегодня выдаются только справки. Справка, она государством утверждена в законе, и имеющие справку, они не могут поступить на государственную муниципальную службу. Табигатьне саклау өлкәсендәге кагыйдә бузулар турында хәбәр итүче гражданнарга акчалата премиялар бирәчәкләр. Бу максатларга республика бюджетыннан 3 миллион сум акча бүленгән. Исегезгә төшерәм, тиешсез урыннарда барлыкка килгән чүплекләрне юк итүдә уяулык күрсәткән табигатькә битараф булмаган гражданнар өчен әлеге уникаль система турындагы закон 1 августта гамәлгә кертелә. Яңа елның гыйнвар уртасыннан түләүләр 1000 сумга кадәр артты. 15 ел нәтиҗәләре буенча шундый төрдәге 100 хәбәр алынган. Алар нигезендә 1 миллион сум штраф салынган. Татарстанда Идел һәм Каманың су зоналарын саклау елы дип игълан ителү түләүле хәбәрләрнең исемлеге тагын да киңәйтелде. Ел башыннан экология министрлыгына татарстанлылардан 20 хокук бозу очраклары турында хәбәр килгән. Это пока у нас в основном... Бу әлегә безнең күпчелек тиешсез урынга чүп калдыклары ташлау һәм законсыз карьерлар куллану. Сулык ярларына законсыз корылмалар төзү турында мөрәҗәгатьләр дә бар. Бу су объектларына керүне тәэмин итә торган өлеш. Безнең мөрәҗәгатьләр яз ае җиткәч көчәер дип уйлыйм. Чаллыда торак коммуналь хуҗалык тармагында иң яхшы яшь хезмәткәрләрне ачыклыйлар. Шул исемдәге 3нче шәһәр бәйгесе бара. Анда коммуналчылар, югары һәм махсус уку йортлары студентлары катнаша. Алар тармакны яхшырту юнәлешендә проектларын тәкъдим итәргә тиеш иде. Эшләр заман яшьләр үзәгендә кабул ителде. Март аенда бәйгегә нәтиҗә ясалачак. Не секрет, что сфера жилищной... Торак коммуналь хуҗалыкта нигездә өлкән кешеләр эшли, иртәме соңмы аларга алмаш кирәк булачак. Әлеге конкурсны үткәрүебез кадрлар туплауны да максат итә. Әйтегез, миллион еллар яшәп, син бакчалы, күлле, чәчәкле, күрдеңме тик бер кат үз гомереңдә? Мондый хурлык, мондый вахшәтне. Студентларга аны икенче ягы белән ачтылар. Чаллыда Җәлил укулары исемле конференция узды. Bütün elementlerin üst kolları bilen yasaylar. Üst kolu bilen yasaгач, машинасы йөри башлый. Бала бит сине күрә үзенең результатларын. Автомобиль үлчәмнәре 1000 тапкырга кечерәк, двигатель урынына гади резин. Шолда булачак инженерларны тәрбиялиләр. Бу ярышларда җиңгәч без Татарстанның командасына эләгәбез. Нәтиҗәләрдән канәгать Ринат Саматов спортмастер исеменә ия булды. Гадәттә кырю порошогы җырламый, тик эссында бар да мөмкин. 4 кило ярымлы ушастынен порошогы нибары 298 сум. Бары 16-сыннан 29 февральгә кадәр генә. Что, не врут? Не врут. За 3 месяца? За 3 месяца. И так сильно вырастет? Сберегательная программа «Зимняя». Ваши сбережения под выгодный процент на 3 зимних месяца. Приволжский фонд сбережений. Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов бездә кунакта. 7 Менделеевскида, 8 Алабугада, 9-10 март көнне Яршаллы Сарасадыковы исемендәге концертлар залында. Охранно-пожарная сигнализация и видеонаблюдение, система оповещения и пожаротушения, противопожарное оборудование, Пош-сервис, Московский проспект, 160А, 52 комплекс, телефон 911-611. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Сезнең белән туры эфирда Рузил Мингалимов. 140 этнең язмышы билгесезлек астында. Алабугадагы әле берничә ай элек кенә ачылган яңа приют бүген инде ябылу алдында. Ул Татарстанда бердән-бер шундый махсус учреждение. Приют Верность хәйрия фонды ярдәме белән оешкан иде. Ләкин аңа республиканың да шәһәрдән дә бернинди дә ярдәм юк. Приютка ничек булышып буласың? Бу хакта тулырак хәбәрчебез сюжетында. 140
Кешкенәгенә гәүдәле бу хатын-кыз җаваплыгында 140 эт. Анжелика Ивашечкина Верность тугрылык фондын оештыручы. Инде берничә ел дәвамында ул сукбай этләр турында кайгырта. Берничә айлык ханымның 4 аяклы дуслары яңа төзелгән бөтен уңайлыклары булган приютка күчкән. Тик сүзләренә караганда, алар бүген ач һәм ветераннар ярдәмендә күрсәтелми. Приют ябылу алдында. У нас нет возможности содержать его. Безнең аны карап торган финансларыбыз юк. Электр энергиясы, чүп түккән өчен түләргә, дарулар алырга, хезмәткәрләргә акча бирергә кирәк. Тик булар өчен бер мөмкинлегебез дә юк. Иртәгә приют ябылып, этләр урамда калырга мөмкин. Яңа приют төзелешенә Чаллы дельфинарийда зур өлеш керткән. Даими рәвештә хайваннар белән эшләүче кешеләр 4 аяклы дусларын бәләдә калдыра алмаган. Бина төзелеше өчен 800 мең сумлык хәйрия ярдәме күрсәткәннәр. Уровень цивилизованности страны определяется. Илнең никадәр цивилизацияле булуы сукбай хайваннарга һәм авыру балаларга мөнәсәбәттә күренә. Без Алабуга приюты белән таныштык. Анжелика үз хәлләрен сөйләде. Җир хуҗасы икътисади хәлгә бәйләп аны бушатуны сораган. Хәзер этләрнең үз йорты бар, тик приют ябылу алдында. Чаллы дельфинарий кебек игәнәчләр бик аз ди Анжелика. Читтән ярдәм юк, этләрнең ашарына да җитми. Сукбай этләр көн саен арта, тик аларны алучыларны гына бармак белән санарлык. В дальнейшем мы планируем найти спонсора. Алга таба без игәнәчләр табарга ниятлибез. Әйтик, бер предприятие электр энергиясы өчен чыгымнарны, икенчесе даруларны үз өстенә алачак. Һәр айны дарулар алуга гына да 20 мең сум акча китә. Бүгенгә 140 эт язмышы билгесезлек астында, аларга сез дә ярдәм итә аласыз. Акчаны хәйрия фонды исәп-хисап счетына күчерергә мөмкин, яки Анжеликага шалтыратырга була. Хәтта этләрне урамга йөргә алып чыгу, яки аларга ризык алып килүдә зур ярдәм. Лесен Ханова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Герой шагыйрь Муса Жәлил студентларга бүген бөтенләй икенче белән ачылды. Чаллы дәүләт педагогия университетында Жәлил укулары дип исемләнгән әдәби фәнни конференция узды. Тулырак Илсөя Валиуллин дәвам итә. Муса Жәлил фарсыларның һәм гомумән таҗик әдәбиятының күренекле шагыйре Әбүлкасым Латыйфи дигән шагыйрь белән ул таныш булган икән. Мондый фәнни ачышны иң беренче булып бүген Дәүләт педагогия университеты студентлары ишетте. Монда Муса Жәлилгә 110 ел тулу уңаеннан Жәлил укулары дип исемләнгән әдәби чара үтте. Анда шәһәр язучылары, журналистлар һәм студентлар катнашты. Советлар Союзы герое Батыр Жәлил турында фильм һәм бик күп яңалыклар ачылды биредә. Көн үзәгендә Жәлилнең фронттагы һәм тоткынлыктагы иҗаты. Жәлилнең тоткынлыкта язган шигырьләре җәмгыять хакыйкатен каршы шәхес хакыйкатен кую белән аерылып тора. Әгәр дә әсир кеше, дошман лозунгы ул җәмгыять хакыйкаты Сталин уйдырмасы булса, Жәлилнең шигырьләре тоткынлыкта язган, ул системаны кире кагуга юнәлә. Конференциядә педагогия, математика һәм филология факультеты студентлары катнашты. Яшь буын алышынып тора. Шуңа күрә Жәлил батырлыгын тагын бер кат искә төшерү, аның тоткынлыктагы шигырьләрен уку булачак укытучыларга бик кирәк ди педагоглар. Жәлилнең шигырьләре, иҗаты буыннардан буыннарга күчеп бара. Жәлилне без Габдулла Тукай, Галимҗан Ибраһимов, Салих Сәйдәшевлар рәтенә куябыз. Аның иҗатын тагы да тирәнтен итеп яшь буынга пропагандалау, белдерү безнең максатыбыз. Укытучылар чыгышыннан соң язучылар сүз алды. Ахырда филология факультеты студентлары каһарман шагыйрьнең иң тетрәндергеч шигырьләрен яттан сөйләде. Әйтәлес, миллион еллар яшәп, син бакчалы, күлле, чәчәкле күрдеңме тик бер кат үз гомереңдә? Мондый хурлык, мондый вахшәтне. Илсөя Валиуллина, Дмитрий Рычеев, Яңалыклар. Мастеровой театры тамашачыларны яңа премьера белән сөендергә әзерләнә. Ул Николай Некрасовның «Көзге моңсулык осенний скука» әсәре. Спектакльне сәхнәгә Мәскәүдән килгән режиссер Юрий Николаенко куячак. Аңа нибары 26 яшь. Бу аның 5-нче режиссерлык эше. Чаллыга Николаенко дусты, Мастеровой театр режиссеры Денис Хөснияров чакыру буенча килгән. Премьераны Чаллы тамашачысы 26 февральдә күрәчәк. «Көзге моңсулык» дип аталса да, спектакль бик кызыклы булачак дип ышандыра режиссер. Будет рок, будет поэзия. Биредә рок та бар, шигърият та. Бу Некрасовны классик укып чыгу гына булмаячак. Классиканы заманча бирелештә тәкъдим итәчәкбез. Булачак инженер-конструкторларны техник иҗат сараенда тәрбиялиләр. Биредә шәһәр күләм автоузышлар узды. Ләкин автомобиль үлчәмнәре 1000 тапкырга кечерәк. Мотор урынына гади резина. Үзенчәлекле бәйгене хәбәрчебез күзәтте. 3, 2, 1, старт!
5 метрны секунд ярым ичендә үтәргә сәләтле. Иң мөһиме, автомобиль моделе барлык шартларга туры килеп ясалган булсын. Кабинасы, тәгәрмәчләре тиешле зурлыкта булырга, мотор урынына кулланыла торган резин 2 машина үлчәменнән артмаска тиеш. Техник иҗат үзәгенә йөрүче малайлар киләчәктә мондый машиналарга үзләре утырып йөрергә хыяллана. Я мечтаю стать гонщиком. Когда я вырасту, я осуществлю свою мечту, и из этой маленькой машинки я сделаю настоящую железную машинку и буду гонять на ней. Техник иҗат үзәгендә КАМАЗ белән берлектә балалар инженер академиясе программасы тормышка ашырыла. Максаты автогигантка инженер-конструкторлар әзерләү. Балалар үзләре дә КАМАЗга ашкына. Үскәч, мин инженер буларга телим. Һәм мин яңа машиналар КАМАЗда ясарга телим. Я мечтаю стать инженером и работать на КАМАЗе, сооружать новые машины. Автомобиль модельләре менә бу остаханәдә туа. Һәрберсен укучылар үз куллары белән ясый. Беренче карашка гади булып тоелган моделләр балалардан зур тырышлык сорый. Менә әгәр үзегез төзи башласагыз ул модельне, әйме? Бик читен. Менә әйттем бит мин сезгә, күп модельләр ярты юлында узмый. Потому что бала дөрес эшләмәгән аны. Монда тырышлык кирәк, осталык и настойчивость. Бөтен элементларын үз куллары белән ясыйлар. Үз кулы белән ясагач, машинасы йөри башлый. Бала бит сине күрә үзенең результатларын. Резин моторындагы автомобиль модельләре бәйгесе 56 мәктәптән 100дән артык баланы берләштерде. Бәйге җиңүчеләре 26 февральдә игълан ителәчәк. Фәридә Сабирҗанова, Дмитрий Рачиев, Яңалыклар. Түбән Камада Көнчыгыш көрәше фестивале узды. Татарстан әлеге бәйгегә 300 катнашучы килгән. Ул Түбән Каманың 50 еллыгына багышланган иде. Шулай ук турнир кысаларында Татарстан беренчелеге һәм чемпионатының Киокусинкай буенча кумите түры узды. Анда чаллы спортчылар да катнашты. Фестивальдәге безнең каратистлар чыгышы нәтиҗәсе турында алдагы сюжетта. Түбән Камада узган көрәш фестивале Ринат Саматов өчен үзенчәлекле үтте. Ул өлкәннәр категориясендә җиңде. Нәтиҗәләрдән канәгать, ләкин аның өчен төп максат менә инде 6 ел дәвамында ала алмаган спорт мастеры разрядына ия булу. Бу ярышларда җиңгәч без Татарстанның командасына эләгәбез һәм шул команда белән Идел буй федераль округы ярышларына барабыз. Бу ярышларда біз спорт мастеры исемен лаек була алабыз. Киокусинкай категориясында кемпы мәктәбе тәрбияләнүчесе Вячеслав Соловьев җиңде. Для меня финальный бой. Минем соңгы көрәштә 15нче елда Россия чемпионатында абсолют категорияда чемпион булган егет туры килде. Бу көрәш бик авыр булды. Вячеслав бәйге нәтиҗәләре буенча Татарстан чемпионы титулыннан тыш иң яхшы техник өчен дә бүләк алды. Киокусинкай бәйгесендә барысы республиканың 10 шәһәреннән 100гә якын спортчы катнашты. Һәм чаллылылар турнир нәтиҗәләре буенча команда беренчелеге алды. Безнекеләр исәбендә 4 беренче, 4 икенче һәм 1 3нче урын бар. Илсия Валюлина, Константин Величко, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Мин Рузил Мингалимов белән саубулашам. Киләсе очрашуларга кадәр.